Сарсыз Баграш мәктәп укучысы Нәфис Нурахмәтов дәресләр тәмамлангач өенә кайтырга җыенмый, окоп өчен шәмнәр әзерләү бүлмәсенә ашыга. Гомумән, кемнең буш вакыты бар, улысы кешесе бирегә җыелып хәрбиләр өчен тырыша. Я знаю, что из моей деревни ушло много людей на СВО, и так как я не могу поддержать их деньгами, я решил поддержать их вот подобными свечами и, так сказать, вниманием. Также у нас проводятся классные часы, это разговор о важном, и тогда мы еще и пишем им разные письма и высылаем их тоже. Окоп шәме ясауның кыенлыгы юк, үзенә хас нечкәлекләре бар. Алар калай банка, катыргы һәм парафиннан эшләнелә. Банкалар чиста, юылган булырга тиеш. Туралган парафинны пар мунчасында эретәләр, ул арада банкаларны әзерләп, эшенә махсус киселгән катыргы урнаштырыла. Аннан соң савыт эшенә эрегән парафин салына. Окоп шәме солдат өчен көнкүрештә бик тә кирәкле әйбер. Кечкенә банкадагы шәмнең яну вакыты 2 сәгать. Мәктәп коллективы 200-гә якын шәм ясаган инде. Эшне дәвам итеп 300 банканы парафин белән тутырырга уйлыйлар. Менә бу өстәлдә әзерләнгән 150 банкага 60 килограмм парафин киткән. Кечкенә банкадагылары исә окопта җылыну өчен яки шәм өчен кулланылса, менә бу олырак банкадагылары ашарга җылыту һәм чәйнек куеп, аны җылыту өчен башкарылачак. Махсус хәрби операция зонасында Баграш җирлегеннән дә катнашучылар бар. Солдатлар өчен кирәкле җайланманы әзерләүчеләрнең күңелендә бер теләк – хәрбиләрнең исән-имин әйләнеп кайтулары. Ничек кушылып китмесең безнең җегетләребезгә, минем укучылар анда, бөтенесе дә үземнең класс малайлары бөтенесе дә аларга ярдәм йөзеннән без нәрсә ярдәм итәләрбез. Шуның белән ярдәм итәбез, гуманитар ярдәмгә дә кушылабыз. Авыл халкы да бик теләп игелекле эшкә кушылган. Җирлек кибетендә тиз арада калай банкалар туплауда оештырыла. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.